җайны төрлечә уздыра ала идең. Сайлау мөмкинлегең дә зур булгандыр. Ләкин ниндидер көч сине монда алып килгән. Ул көч иҗат. Ул көч интеллект. Ул көч камиллеккә омтылу. Ул көч сәләт. Һәм син шул көчнең үзәгендә. Бүген, менә хәзер, шушы мизгелдә һәм гомерлеккә. Синең тормышыңда яңа этап, сәләт этабы башлана. Язмышыңда яңа күпер, сәләт күпере салына. Ул күпер сине дәүләтләр, континентлар, материклар, бөтен җир шары белән тоташтырачак. Ул күпер галәмгә юл табарга булышачак. Ә галәм ул син.